Несмотря на введенный режим самоизоляции, распространение газет продолжается в штатном режиме. Все работы ведутся в перчатках и масках, а газеты в руки берут только обработав руки специальным дезинфицирующим составом. Людям, сидящим дома, необходимо выходить за продуктами и предметами первой необходимости. Однако, ввиду эпидемиологической угрозы, опасно выходить из дома в людные места. На помощь в этой сложной ситуации приходят волонтеры, которые привозят необходимые продукты, лекарства и, в свою очередь, свежую газету. Рахмет, Аллах'ın rahmeti olsun sizге енді шушындай ішке алынуыңыз білен хөкүмәтебезгә дә Аллах рәхмәте яусын. Шушылай инде безне яңалыклар белән таныштырып барганыгыз өчен, шушындай гәҗитләрне безгә китергән өчен, һәр барчабызга да шушал вакытта исәнлек, иминлек, тазалык, саулык, байлык бирсен, һәр барчабыз да исән имин булык. Менә шушылай итеп без инде эшләмибез. Нишесен инде дөнья бугыштырлык хәл була. Өйдә утырабыз инде. Өйдә утырсак та безгә гәҗитләрне шушылай итеп матур итеп өйгә китереп бирәләр. Халык җагына бик чыгарга тырышмыйбыз. Өйдә йөргәндә дә халык җагына кеше керә икән, шулай итеп киенеп чыгам. Менә шундый тәртипле саклар кирәк инде безгә. Илләргә, кемнәргә тынычлык бирсен. Бу халык белән, ил белән күтәрә торганнарны үткәреп җибәрик инде. Авыр булса да сабыр итик, түзик. Дөньялар тыныч булсын. Исән сау булык барыбызда, балаларыбызда, аныкларыбызда, илгә тынычлык бирсен. При необходимости вы можете воспользоваться горячей линией по номеру 21080, где вам окажут нужную психологическую, волонтерскую или иную помощь, а также проконсультируют вас с темой коронавируса. Менә бүген безнең атналык газетабыз дөнья күрде. Каратон җирлегендә почтальон булмау сәбәпле бер урамга без газетаны үзебез тарата идек. Ләкин изоляция режимында безнең хезмәткәрләргә бу эшне башкарырга тыелды. Һәм кичтән 21:80 кайнар линияга шалтыратып заявка бирдек һәм волонтерлар бик теләп бездә булышырга, ярдәм итәргә теләк белдерделәр. Бүген иртә белән волонтер Ләйсән Гайфетдинова килеп, редакциябыздан газеталарыбызны алып китте. Ул әлбәттә инде перчаткадан, маскадан, махсус киемнәр белән киенгән һәм менә шушы җирлектәге халыкка газеталарыбызны тапшырып, таратып кайтырга ярдәм итте.